Yeah. She got it. Her bir yer tәрәзәсен салкын кыш какканда, өйдә юрган астында авырып ятканда, колаклар тунганда, -30 булганда, кайда гына булмасаң да авылда я калада. Урамда, Иртән эшкә барганда, бульварда, бозда балык тотканда, бер-ике күтен каткач, шушындый көннәрне шунда ук искә төшә әби җинаскиләре. Әйе, оек баш, әбиең бәйләгән, иң яхшы сыйфатлы җыннан эрләгән. Салкын кышларың сиңа киергә, дусларың арасында трендта йөрергә. биергә, Футбол тубын тибергә, әбигә, шатлык китерергә. Тик бәйләгән җинаски эшсез йөрмәсен, әбинең тырышлыгы юкка китмәсен. Носки, әйе жын, носкины син генә кимисең. Тагын кем аягында борлыгын белмисең. Чөнки ул кешеләрнең йөзләрен күзлисең, аякка ни кигәнен күреп җиткермисең. Әгәр кирәк дисәң, саныйм исемнәрне, син һәр көн экранда күргән йөзләрне. Салават, һәр сезон концертында костюмын кигәндә көя җинаскида. Тукай Җәлил, хәтта Хади Такташта, шигырьләр язганда булганнар уек башта. Президентыбыз түбәтәй киюдән тыш, өй башында солмый, урамда җидүгә кыш. Рут Нуриев, балет бияр алдыннан, Билеледдинов, Акбарс матчы барганда, тик мөһим әйберне тот күзең уңында. Һәр бер кигән уек баш әби күңелен җылыта. носки, носки.